Үсемлекләрдә ир-атлар һәм хатын-кызлар башлангычы. Үсемлекләр патшалыгы серлелеге һәм матурлыгы белән үзенә тарта торган үзенчәлекле дөнья. Алар үзләренең тышкы кыяфәтләре белән игътибарны җәлеп итеп кенә калмыйча, файдалы матдәләр чыганагы да һәм планетабызның үпкәләре дә булып тора. Аларда барысы да үзенчәлекле. Ләкин башка тереклек ияләреннән дә аермасы бар. Тормышның дәвамлылыгы һәм популяция санын саклап калу ике мөһим процесс. Алар үзләренә охшаганнарны ясау юлы белән тормышка ашырыла. Бу шулай ук үсемлекләргә дә хас. Үсемлекләрдә дә хайваннардагы кебек репродуктив функцияны башкаручы айрым күзәнәкләр һәм органнар бар. Башта изге Коръәнгә, дөресрәге үсемлекләрдән ясы турындагы аятка мөрәҗәгать итик. Таха сүрәсенең 53-нче аятында түбәндәге юлларны укырга мөмкин. Ул җирне сезнең өчен түшәк итте. Анда сезнең өчен юллар барлыкка китерде һәм күктән су яудырды. Аның белән без төрле үсемлекләр үстердек. Әр-Рахд сүрәсенең 3-нче аятында булай диелгән. Ул җирне җәеп салды. Анда какшамас таулар һәм елгалар яралтты. Җимешләрнең барысыннан да анда икешәр төрле яралтты. Күргәнебезчә, ике аятта да үсемлекләрне парлы бар кылу турында сүз бара. Пар һәм парлы сүзләре аятларда әзвәҗан һәм зәүҗәйни дип кулланылган. Алар гарәп телендә пар, ир мәгънәсендә булган зәүж сүзеннән ясалган. Әгәр дә әзвәҗан сүзе күплек санда икән, зәүҗәйни икеле кулланылышта. Шулай итеп, аят безгә үсемлекләрдә дә ир-ат һәм хатын-кыз башлангычы булуын күрсәтә. Бу хакта хәзерге фән нәрсә әйтә? Үсемлекләр дөньясы турында сөйләгәндә, аларның үрчү процессы хайваннарныкыннан кискен рәвештә аерылуы турында истә тотарга кирәк. Мәсәлән, флора вәкилләре ир-ат һәм хатын-кызларга бүленмәскә, ике җенесле булырга мөмкин. Репродукция процессының үзенчәлекләре билгеле бер төркемгә һәм күренешкә бәйле. Бу гаметалар дип йөртелә торган үсемлекләрнең ике җенес күзәнәкләренең кушылуы белән характерлана. Ата-ананың һәр күзәнәге үз генетик материалын алып килә. Димәк, беренче буында тулысынча яңа нәселдәнлек билгеләре чагылыш табачак. Алар әйләнә-тирә мөхиткә яхшырак җайлашырга мөмкинлек бирәчәк. Җинси үрчүнең төп өстенлеге әнә шунда. Чәчәкле төрләрнең без сокланырга күнеккән чәчәк ата торган өске өлеше үрчү органы булып тора. Җимешле һәм серкәле чәчәкләр флора дөньясының репродуктив системасы, аның төп өлешләре. Ул бәбәкләрдә үсә торган үсемлекләрдә берничә булалы. Чәчәкләр барлыкка килүнең мондый формасы чәчәк ату дип атала. Бу өлешләрнең һәр кайсының үз төзелеше, үзенчәлекләре һәм функциясе бар. Серкәш ир-ат башлангычы һәм чәчәкнең иң мөһим өлеше. Ул чәчәкне серкәләндерүдә мөһим роль уйный. Шулай ук серкәләр өлгерү өчен кирәк. Аның ярдәмендә чәчәкле үсемлекләрнең үрчүе күзәтелә. Ике өлеш, серкәлек һәм серкә җепләре белән ясала. Җимешлек үсемлекнең үрчү процессы өчен бик мөһим. Чөнки репродуктив системаның хатын-кыз өлешеннән башка үсемлек үрчи алмый. Төзелеш үзенчәлекләренә карап, үсемлек бер яки бер юлы берничә җимешлек белән тәэмин ителергә мөмкин. Һәр чәчәкнең бер яки күбрәк серкәче була ала. Үсемлекләрнең кайбер төрләрендә репродуктив системаның ир-ат өлешләре саны хәтта берничә меңгә дә җитәргә мөмкин. Җимешлек җимшәннән, баганачыктан, авышчыктан тора. Җимшән
Җимешлек аучыгына сиркәләккәннән соң җимешкә үрелә. Җимешән ярдәмендә орлыкларны саклау, аталандыру тәэмин ителә. Моннан орлыклар килеп чыга. Баганачык авышчык сиркәне эләктерү өчен кирәк. Бу җимешлекнең үрчү сәләте бетерелгән өлеше. Ул җимшәннән башлана һәм акрынлап авышчыкка керә. Ул каркас ярдәм итү ролен үти. Авышчык исә аерым орган. Аның төп бурычы сиркә табу, булдыру, аны тотып җимешлеккә илтү. Орлыклы төркемнең барлык вәкилләренең үрчү процессы 2 стадиядан тора: сиркәләндерү һәм аталандыру. Сиркә бөртекләрендә ата гаметалар үсә, ә күкәй күзәнәкләр бәбәнәктә өлгерә. Җинси үрчү берничә этапта бара. Бөҗәк һәм җил ярдәмендә сиркә җимешлек аучыгына эләгә. Сиркә бөртеге җимшән юнәлешендә көпшә рәвешендә шыта. Ата күзәнәкнең берсе хатын-кызлар гаметасы, икенчесе үзәк күзәнәк белән кушыла. Зиготадан бәбәнәк формалаша, ә үзәк күзәнәк туклану функциясын башкара торган эндоспермда үзгәрә. Вакытлар узу белән орлык япмалары тирегә үрелә, ә җимшәннең бер өлеше җимеш тышчасын формалаштыра. 7-нче гасырда кешеләргә үсемлекләр дөньясының төзелешен һәм закончалыгын белергә мөмкинлек бирә торган микроскоплар да булмаган. Өстәвенә бөтен дөнья үсемлекләренә карата ниндидер нәтиҗәләр ясар өчен Гәрәбистан чүленең үсемлек дөньясы бик ярлы. Алайса, булар барысы да кешенең иҗат җимеше генә булса, изге Коръән аятләрендә үсемлекләрнең ират һәм хатын-кыз башлангычы булу турында шундый төгәллек белән әйтелә торган мәгълүматлар ничек барлыкка килгән соң? Моңа бердән-бер мантыйкка ярашлы аңлатма ул изге Коръән кеше әсәре түгел, ә Аллаһы Тәгалә иңдергән вахи булуы. Төрле үсемлекләр дөньясын бар кылган һәм аны ират, хатын-кыз башлангычы белән тәэмин иткән, нәселне дәвам иттерү өчен җимешләр өлгерү закончалыкларын билгеләгән Аллаһы Тәгалә сүзе.